Безне тыйнак бул дип тәрбияләделәр. Дөрес, тыйнак һәм әдәпле булу ул бик яхшы нәрсә. Әмма монда бер зур хата бар. Нинди хата? Безгә балам тыйнак бул, алайса синең турында башка кешеләр начар уйларлар дип әйтер урынына нәрсә әйтергә тиешләр иде? Балам тыйнак бул, Аллаһ Раббыбыз бит барсын да күреп тора дип әйтелергә тиеш иде бу сүзләр. Шуннан да бит, балаларыбыз берәр начарлык эшләсә, хой кеше нәрсә әйтер микән дип борчылабыз. Ә хакыйкатьтә кеше фикре ул мөһим түгел. Безгә Аллаһ каршында оят булырга тиеш. Бүтән әти-әниләр дә үзләренең балаларын кешелекле, намуслы булып үссен дип тәрбияләргә тырыша, шулай бит. Һәм мин еш кына үземә шундый сорау бирәм. Ә мин балаларымның кеше янында әдәпле һәм тәрбияле булып үсүен телимме? Яки инде Аллаһ Раббыбызның ихлас кулы булып үсүен телимме? Монда ниятнең дә дөрес булуы кирәк. Һәм әгәр дәгән бала Аллаһ Раббыбызның ихлас кулы булып, шундый иманлы булып үсә икән, ул очракта бала кеше янында да тыйнак һәм кешелекле булып үсә.